Хәерле көн, дуслар. Сезнең белән әкият сөйләмә тапшыру һәм бүген мин сезгә вакытның тиз үтүе, аның ни кадәрле мөһим булуы турында сөйләргә, тегесегә искә төшерергә телим һәм шуңа күрә сезнең каршыда шундый кыяфәттә. Әкият сөйләмә тапшыруның яңа чыгарылышына әзерләнгән вакытта мин Риста Вәлиеваның әкиятләр җыентыгына тап булдым. Дөресен генә әйткәндә, әлеге язмаларны әкият дип атарга минем телем әйләнми. Һәм ни өчен икәнен хәзер мин сезгә аңлатып китәм. Әкиятләр җыентыгында Тугры дус дип аталган бер әкият бар. Аның эчтәлеге менә мондый. Урам буенча малай бара, аның кулында китап. Кар, җил һәм йокы аннан бу китапны талап алырга теләр. Кар ява, җил исә, йокы малайны йоклатмакчы була, ләкин ул юк, мин йоклап китсәм, сез минем китабымны талап алачаксыз. Шуңа күрә мин йокламыйм, дип әйтә. Һәм аннары теге өч персонаж әлеге малай турында, әйе шул, ул китап укый, ул китап белән дус, шуңа күрә ул шундый көчле дигән нәтиҗә ясыйлар. Бетте. Әкият ул мөгъҗизалар, тылсым, кызыклы сюжет, ниндидер мавыктыргыч геройлар һәм алар ярдәмендә бездә китап укуга карата, әдәбиятка карата мәхәббәт формалаша һәм без дөньяның нинди икәнлеге турында күзаллау барлыкка китерәбез. Бу әкият безне нәрсәгә өйрәтәсең һәм ул кай җире белән кемгә дә булса ошарга мөмкин. Дөресен генә әйткән вакытта, минем аңлавымча, кичкенә вакытта син әкиятләрне күңелле булганга күрә укыйсың. Зур үскәчтә инде аларда ниндидер мәгънә эзли башлыйсың. Бембине үскәч укыгачтын экология турында уйланасың. Мәсәлән, Аладдин ул кызык кына түгел, әле үзенә күрә ниндидер фәлсәфи фикерләр һәм синең фантазияның формалашуына ярдәм итә. Бу әкиятдә бер нәрсә дә юк. Гомумән алганда, җил, кар һәм йокыны мин бер генә вакытта бер локация геройлар итеп күз алдына китерә алам. Әгәр дә син урамда яки болында кыш көне адашып калган һәм хәзер ишеп үлергә җыенган кеше турында сөйләсәң. Ни өчен малай урамда барган җиреннән йоклап китәргә тиеш һәм явыз булуларыннан кала бу персонажларга аның китабын талап алу нәрсәгә кирәк? Һәм бу әкият нәниләр өчен язылган икән, ни өчен аның проблемасы алар өчен актуаль түгел? Әлеге сорауларга миндә бер генә җавап бар. Чөнки бу китап булсын өчен язылган. Җыентык чыгарган вакытта тагын бер әсәр дип өстәп куйыр өчен генә. Дуслар, бәхетебезгә татар әдәбиятында кызыклы һәм матур, чынлап мавыктыргыч, әдәби һәм стилистик яктан күпкә файдалы һәм матуррак әсәрләр бик күп. Әйтәгез, без вакытыбызны мондый юк-барга әрәм итмәк һәм укыган әйберне нәрсә икәнен уйлап сайлыйк. Миңа китәргә вакыт.